Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында турыдан-туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студиядә Илгиз Шәкуров. Татарстанга беренче кайгылы хәбәр килеп иреште. Хәрби бурычын үтәгәндә Түбән Кама егете Илнур Сибгатуллин һәлак булган. Бүген президент Рөстәм Миңнеханов аның гаиләсе һәм туганнарының кайгысын уртаклашты. Анда мондый юллар бар. Якташыбыз Илнур Сибгатуллинның һәлак булуы турындагы хәбәрне тирән кайгы белән кабул иттек. Хәрби бурычын үтәп, безнең сержант-контрактчыбыз батырлык үрнәге күрсәтте. Илнур үз гомерен ватанга хезмәт итүгә багышлады. Бу аның үз халкының лаеклы улы булуын аңлата диелә кайгынамәдә. Илнур Сибгатуллин 30 яшь була, ул Казан артиллерия училищесында укыган. 2013 елдан контракт буенча хәрби хезмәткә китә. Илнур 26 февральдә Украинада махсус хәрби операция вакытында һәлак була. Аны иртәгә Түбән Камада җирлиләр. Донецк һәм Луганск халык республикаларыннан күченергә мәҗбүр булучылар өчен гуманитар ярдәм җыю дәвам итә. Ул бөтен ил буенча оештырылган. Татарстан халкы һәм төрле оешмалар азык-төлек, көнкүреш, балалар өчен кирәк ярак, киемнәр, дарулар тапшыра. Бу эшкә кушылырга теләүчеләр Бердәм Россия штабына мөрәҗәгать итә ала. Казанда ул Горький урамы 12-нче йортта урнашкан. Мондый пунктлар Ярчаллы белән Түбән Кама шәһәрләрендә дә бар. Татарстаннан җыелган гуманитар ярдәм белән йөк машинасын бу көннәрдә Ростов өлкәсенә җибәрәчәкләр. Донецк һәм Луганск халык республикаларынан күченергә мәҗбүр булучыларның күпчелеге шунда килгән. Украинадагы вазгыять белән бәйле фикерләрен бүген сәяси фирка вәкилләре дә җиткерде. ЛДПР, КПРФ һәм Рост партиясе җитәкчеләре менә нәрсә ди. Халыкны менә бу фашист элементларыннан азат итү, Украинаның демилитаризациясын туктату һәм безнең тагын ике сорауларыбыз бар. Крымны тану һәм Украина бер качанда НАТОга керергә тиеш түгел. Әгәр дә менә бу операцияны президентыбыз башламаган булса, алар бит 8 ел әзерләнделәр. Аларны Көнбатыш даирәләре США коралландырды. Нинди наступательный кораллар аларда. Армияләрдә бит көчле иде. Шуның өчен ничек кенә авырмасын безнең илебез, безнең хәрбиләребез, безнең җитәкчеләребез менә бу точечный военный операцияны башлап, мин уйлыйм, дөрес эшләделәр. Операция ведется уникальным образом, без массированных бомбежек, без ввода масштабных сил, без малейшей агрессии против мирных граждан. Уничтожаются нацисты, военнослужащие ВСУ возвращаются по своим домам. Беспрецедентная по частоте операция. Сравните с тем, что какие руины после себя оставила американская армия в Ираке, в Ливии, в Афганистане. На Украине вся кровь гражданских на руках их собственных вояк-неумех или мародеров и бандитов. Должны все сплотиться. И ни в коем случае нельзя разделяться обществу. Кто-то говорит, бежим на север, кто-то на юг. Мы все сейчас должны быть как один. Все вместе, никакие либералы, не демократы, а все вместе, плечом к плечу и вокруг нашего лидера. Если нас закроют санкциями, я всегда уже давным-давно говорил, быстрее бы нас закрыли вообще, чтобы мы полностью, страна стала самодостаточной, когда мы полностью сможем заменить весь импорт. Да, первое время будет тяжело, но тяжелые времена рождают сильных людей. 2014 елда Украинадагы вакыйгалардан соң Донбасстан күченергә мәҗбүр булучыларны Татарстан үзенә сыендырды. Хәзер алар бездә яши, эшли, балалар тәрбияли. Шуларның берсе Мәмәт Гасыймов, ул Донецк республикасында яшәгән була. Ату тавышларының туктамаячагын аңлагач, гаиләсе белән Татарстанга күченә. Алар 8 ел элек булган вакыйгаларны ничек искә ала? Хәзер нинди теләкләр белән яшиләр? Гасыймовлар гаиләсе белән Руслан Хөсендинов аралашып кайтты. Как там обстановка, брат? Нормально. Мәмәт Гасыймовның Донбасста игезәк туганы яшыялар. Көндә телефон аша элемтәдә торалар. Алар турында уйлаганда Мәмәт моннан 8 ел элек булган вакыйгаларны искә ала. Ата башласалар, идән астына төшеп яшеренә идек ди. Ну берегите себя, брат, там все будет нормально. Мәмәт Гасыймов Донбасста башта заводта, аннары кафеда эшләгән, гаиләсе һәм ике баласына куркыныч янамасын өчен 2014 елда күченергә булалар. Приехали националисты эти и начали стрелять. Кто смог уехать, все уехали. Мәмәт Гасыймов идән астында узган йокысыз төннәрне искә алмаска тырыша, кайчандыр дус тату яшәгән Макеевка шәһәрендә көтелмәгән хәлләр башлана ди ул. Много ребята погибли там, много. И детей там, страшно, короче. Если стреляют, в школу попадают, в садик попадают, о чем это говорить?
Күченгәндә Татарстанны сайлыйлар. Казан турында кечкенәдән күп мәгълүмат белә идем ди ул. Рубин футбол командасы өчен җаната республикага күчеп килгәч үк ярдәм тойдым ди. Яшәргә бүлмә бирәләр, бер белмәгән кешеләр кием салым китерә. Таксистлар бушлай йөрткән. Если я знал бы, что в России жить хорошо, так хорошо, я бы 30 лет назад сюда приехал бы. 8 ел эчендә татарча сөйләшергә өйрәнә. Я все понимаю по-татарски. Айбат, комфортно. Yaxşı, yaşayış yaxşı. Tatarlar da yaxşı. Мәмәт Гасимов белән хатынның әбисе дә күченә. Аңа 87 яшь, ул Бөек Ватан сугышын күргән кеше. Әмма 2014 елда башланган хәлләр йөрәктән чыкмый ди. Когда начинают летать, это самое просто, да, просто очень даже страшно. Хәзердән баз хәлләрен телефон аша белешеп, телевизордан карап торалар. Күңелләрендә бер генә теләк. Хочется, чтобы мир над Донбассом был, чтобы все это закончилось, чтобы дети спокойно в школу ходили. Руслан Сыдинов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Бүген республика президенты Рөстәм Миңнехановның юбилее, аңа 65 яшь тулды. Ул республика белән 2010 елдан җитәкчелек итә. Аңа кадәр Биектау районын, финанс министрлыгын, Татарстан хөкүмәтен җитәкли. Хәзер ул төбәк башлыклары арасында лидерлар рәтендә. Республика үсеше өчен йөзләгән проектны тормышка ашырып, халыкның яшәү шартларын яхшыртуда аның җитәкчелегендә зур адымнар ясала. Кайда гына булмасын, һәр кайда үз кеше ул. Тыгыз график, көнгә дистәләгән очрашу, иртән әле үзебездә киңәшмә үткәрә, кичен чит илдә эшлекле сәфәрдә чыгыш ясый. Тиз һәм нәтиҗәле карарлар, озакка сузылмаган киңәшмәләр, вакытын кадерен белә торган таләпчән җитәкче. Район башлыгы, финанс министры, хөкүмәт рәисе булып эшләгәндә үк Рөстәм Миңнеханов шундый булган. Я не астролог, не знаю, я думаю, чем быстрее, тем лучше. Һәр эшнең нәтиҗәсен күрергә күнеккән башкалардан да шуны таләп итә. Шимбә киңәшмәләрен гадәткә кертә, әмма алар 40 минуттан артык бармый диләр. Мактарга, киңәш бирергә, шаяртырга, тәнкыйтьләргә мөмкин. Как исполком может принять? Это какой у нас Сармановский, да, глава здесь Сармановский. Ну как можете? Ну, ул бит сезнекенде. 20 елдан анда яңадан килербез без капремонт белән. До этого же. Кешене мин сезгә китерә алмыйм, кешене сез табырга тиеш. Кешеләр белән сез эшләргә тиеш. Әгият сөйләп, монда, значит, поговорили, разошлись. Надо многие вещи поменять. Менә Булат кая булдың син? Менә синең белән сөйләшкән булсак, безнең эшләр уңайрак булыр. Менә сез гаилә белән килгән, анда кичкенә малайларын алып килгән. Ул менә шулай өйрәнәсең инде. Әтигә без бит барыбыз да әтиләргә ярып йөргән кешеләр. Үсеш өчен яңа инновацияле карарларга өстенлек бирә президент. Татарстан күп кенә проектлар буенча илнең пилот төбәге. Иң нәтиҗәле эшләүче Алабуга Йылдыз-Сады зонасы, Бушкырда иң яшь һәм акыллы шәһәр Иннополис төзелеше Танека комплексы аның башлангычында тормышка ашырыла. Ел башында Рөстәм Миңнеханов янәдән Россиянең инновацияле төбәкләр берлеге советы рәисе итеп сайланды. Шул ук вакытта ул Минтимер Шәймиев сайлаган курсның дәвамчысы булды. Наверное, самое главное, что я сохранил ту стабильность, которая сформировалась в период работы Минтимира Шәймиевича. И мы нашли некие новые пути для того, чтобы Татарстан продвигался вперед. В широком смысле слова пошел по пути инновационного развития. Вообще во всем инновации. Это же понятие широкое. Татарстан халыкара мәйданда танылды. Рөстәм Миңнеханов төрле илләргә делегацияләрне үзе җитәкли, республика икътисадына инвестицияләр җәлеп итә. Чит илдән акча кереме буенча без илдә иң яхшы 10 төбәк исемлегендә. Владимир Путин кушуы буенча Рөстәм Миңнеханов Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеменең рәисе дә. Россия придает большое значение развитию дружественных связей с мусульманскими странами как по двусторонней линии, так и в рамках диалога с Организацией исламского сотрудничества. Президент программалары халыкның яшәү сыйфатында чагыла. Иң беренче Карлыгач бәләкәч программасыннан башланып, күп фатирлы йортларда капиталь ремонт, ФАПлар, спорт объектлары, мәдәният йортлары салу, сырхауханәләрне яңарту безнең ишек алды. Һәрберсе тормыш көнкүрештә үз уңай чагылышын тапты. Ишек алды. Тәртипкә кердеме бераз? Бик зур рәхмәт сезгә ул программаны эшләткәнегез өчен. Киләчәк бер 3-4 елда республика буенча бу программаны
тормышка ашырабыз. Ишагалда ул кешенең иртән торгач та чыккан урны, көндез ул шунда була һәм кичен һәрберебездә шушы ишагалда аша иге кайтабыз. Qozanның тарихи үзәген тургызу, шушы урамнардан җәя узганда айрым бер биналар, төзелеш төзекләндерү буенча карарлар кабул ителә. Саны елдан-ел артучы парк һәм скверлар башкалага, шәһәрләргә генә түгел, районнарга да үзгә төсмер бирде. Мы уже сделали много, там 300 с чем-то скверов, парков. Этот процесс, он и дальше будет идти. Вот есть у нас программа, вот Казанка, если взять Казанку, здесь много интереснейших мест, 12 парков мы планируем вот здесь сделать. Берничә ел элек Рөстәм Миңнеханов татар костюмына мода кертте, нәтиҗәдә аның стилендә киенүчеләр артты. Ашаудан, диндән, җырдан, биюдән башка бит безнең милли киемнәребез бар. Нигә аны артистлар гына киергә тиеш әйтик? Ул бит гадәттә бездә үзебезнең киемебез булган. Менә бу галстук белән йөрергә рәхәтме? Миллилек киемдә генә чагылмый билгеле. Татар халкының үсеш стратегиясын кабул итү, президентның бу темага багышланган эчтәлекле мәкаләләре, балалар каналы Шаян ТВ ачылу, адымнар күп телдә белем бирүче мәктәпләр проектын хуплау, татар җыр сәнгатын яңа баскычка күтәрү өчен үзгәреш җилләрен истерү, татар телен саклау һәм үстерү комиссиясын булдыру карары. Барысы да милли мәнфәгатьләрне күздә тотып эшләнә. Искиткеч ярдәмчел кеше. Кешелекле. Аннан соң бик җаваплы үзенә. Вәгъдәле кеше. Менә республикабызның бәхтенә туган язмыш дип әйтер идем мин аны. Каягына бармасын, шунда яшәүче милләттәшләребез белән очрашмый калмый. Без бит әле Татарстанда яшәп тагын үзебезнең телебезне, милләтебезне ничек саклыйм икән дип тырышабыз. Ул бик җиңел әйбер түгел. Сез бөтенләй читтә. Шуңа күрә сезнең менә бу шөгылегез, менә бу бүгенге безнең җыелу миңа рәхмәт түгел, сезгә рәхмәт. Рөстәм Миңнеханов җитәкчеләр рейтингында һәрвакыт беренче урыннарны били. Җитәкче куйган хезмәт республика казанышлары белән турыдан-туры бәйләнгән. Должен отметить, что и прежний президент Татарстана Дмитрий Шаймиев, и ныне действующий президент, они в прямом и в высшем смысле этого слова государственники и полноценные граждане Российской Федерации, и не просто граждане Российской Федерации. Они патриоты России. Гүлназ Сайфетдинова, Яңа Гасыр каналы. Рөстәм Миңнеханов үзенең туган көнендә балалар дөньяга тәүге аваз салачак бинага беренче нигез ташын салды. Бүген бәби белән өйгә кайтучы әтиянин дә тәбрикләде. Казанда тагын бер перинаталь үзәк төзеләчәк. Башкала һәм 6 район өчен кирәкле объект ул. 7нче шәһәр клиник хастаханәсенең бала тудыру йорты нигезендә булачак. Яңа корылма кирәклеген Татарстанның сәламәтлек саклау министрлыгы коллегия утырышында искәрткәннәр иде. Һәм менә бер ай эчендә бинаны төзү башланды да. Перинаталь үзәкнең кайчан ачылачагы турында хәбәрчебез Рәния Абдрахманова. Hürmetli qonaqlar, edəniz alqışlar астында кечкенә Зәрияне каршы алыйк. Үзенең туган көнендә Рөстәм Миңнеханов нәни Зәрияне туган көне белән котлый. Кышык Төхфәтуллиннар гаиләсендә 3нче бала. Әти-әнисе һәм абыйлары Рамил белән Ризван да сеңелләрен көтеп алган. Бүген аларны бала тудыру йортыннан өйләренә озаттылар. Кечкенә. О, нидә мотор бала. Күстемә. Рәхмәт. 7нче шәһәр клиник хастаханәсенең бала тудыру йортында көн сайын 15ләп сабый дөньяга килә. Оешма 2нче дәрәҗәдәге медицина учреждениесе санала. Россиядә йөклелеге катлаулы булган хатын-кызларның 30% перинаталь үзәкләрдә карала. Татарстанда бусан 17%, чөнки РКБ нигезендәге бердән-бер перинаталь үзәк җитми ди табиблар. Хәзер сәламәтлегенә куркыныч янаган әниләрнең һәр 4нче очрагында бала сау-сәламәт булып туа. Шул ук вакытта елына 2500 әнинең баласы җитлекмичә дөньяга аваз сала. Вот сейчас, где мы с вами находимся, это родильный дом второго уровня, где... Бала тудыру йортлары сәламәт һәм хәле уртача авырлыкта булган йөкле хатын-кызларга каралган. Әлегә вакытыннан алда туган балаларны үстерү өчен РКБ перинаталь үзәгенә я балалар клиник хастаханәсенә җибәрергә туры килә. Ә җитлекмәгән сабыйларны күчереп йөртмәү яхшырак. Тик кызганычка сәламәтлегенә куркыныч янаган бөтен хатын-кызны бер генә перинаталь үзәккә кабул итеп булмый. Шуңа яңа бина кирәк иде. Татарстанда 2нче перинаталь үзәк булдыру мәсьәләсе турында бер ай элек сәламәтлек саклау министрлыгы коллегиясендә әйткәннәр иде. Имеющий поечный фонд и мощности перинатального центра РКБ не хватает. Решение по перинатальному центру тоже принято. Бер ай элек карар кабул ителде. Бүген исә Рөстәм Миңнеханов катнашында аңа беренче нигез ташын салдылар.
Яңа бина 160 урынга исәпләнгән, елына 8000 хатын-кызның бала табу мөмкинлеге каралган. Яңа перинаталь үзәк Казан һәм Татарстанның 6 районы халкына хезмәт күрсәтәчәк. Рөстәм Миңнеханов башкалада демография мәсьәләсе чагыштырмача яхшы дип белдерде. Киләчәктә әниләрнең тыныч һәм сәламәт йөклелек чоры, югары квалификацияле кадрлар, яхшы шартлар хатын-кызларның бала табу күрсәткечен тагын да арттырыр ди ул. Безнең киләчәгебез балаларда, шуңа күрә нәрсә кирәк? Балалар күбрәк булсын, күбрәк балалар тапсыннар безнең хатын-кызларыбыз. Шуңа күрә менә бүген шушы матур көнне язның башында изге эшне башлап бирәбез. Менә шушы матур бина безнең әниләребезгә шундый матур урын булсын. Яңа перинаталь үзәк менә шушында шәһәрнең 1-нче номерлы бала тудыру йортына терәлеп диярлек урнашачак. Хәзерге вакытта төзелеш мәйданын әйләндереп алганнар инде, җирне тигезләгәннәр. Яңа бинаның 7 катлы булачагы билгеле һәм ул әлеге корпуска тоташып торачак. Яңа үзәктә кабул итү диагностика бүлеге, бала тудыру өчен операция заллары, акушерлык, реанимация һәм сәламәтлегендә тойпылышлар булган яңа туган балалар бүлекләре каралган. Анда заманча сулыш алу аппаратлары һәм күвес, җитлекмичә туган балаларны үстерү инкубаторлары да булачак. Перинаталь үзәк киләсе елның август айына төзелеп бетәр дип ышандыралар. Рания Абдрахманова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Нәни Зәрия һәм аның әтиен исе белән төшкән фотосурәтне бүген президент үзенең инстаграмына куйды. Рөстәм Миңнеханов өчен социаль челтәрдә аккаунт алып бару халык белән аралашуның бер мөмкинлеге. Республикадагы төп яңалыкларны нәкъ менә шунда президентның үзеннән белергә мөмкин. Татарстан халкы фотолар янына үз проблемалары хакында да яза ала. Рөстәм Миңнехановның шәхси тормышы, кызыксынулары һәм йорт хайваннары турындагы постлары бигрәк тә популяр. Гомумән Татарстан халкы үз көнен президентның Instagram сәхифәсеннән башлый. Аны карап хәтта һава торышын белергә була дип шаярталар. Монда республикадагы төп яңалыклар белән танышырга да мөмкин. Республика халкы аңа үз гозерләрен дә шушында җиткерә. Хәерле иртә. Бу сүзләр хәзер иртән сәламләү генә түгел, әлеге юллар язылган фото Татарстан президенты Инстаграмының визит карточкасыдыр мөгаен. Көн сайын иртәнге 7нче яртыда Рөстәм Миңнеханов эш бүлмәсеннән ирек мәйданының сурәтен куя. Монда кыш, яз, җәй, көз алышына. Татарстандагы республика дәрәҗәсендәге бер генә чарада аның сәхифәсенә керми калмый. Монда Сабантуй да бар, Каравонда, Грын-Бетон белән Уявта халыклар дуслыгы көннәреннән репортажлар, социаль объектлар ачылышы, Татарстанга эш сәфәре белән килгән федераль кунакларның фотоларын күрергә мөмкин. Менә монда ул Владимир Путин белән эшлекле очрашуда, монда Рамзан Кадыров белән кул бирише, бу кадрда Стивен Сигал белән. Чит илләргә һәм төбәкләргә сәфәрләре вакытында ул безгә яңа җирләр күрсәтә. Милләттәшләребез белән очрашулардан татарча җырлар куя. Президент бер генә бәйрәмне дә игътибарсыз калдырмый. Шуңа аның сәхифәсендә яңа ел, республика, ватанны саклаучылар, хатын-кызлар, әниләр, автомобиль йөртүчеләр көне кебек бихисап бәйрәмнәр белән котлау урнаштырыла. Мин яратам сине, әни! Ура! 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 Иң сирәк фотолар иң кадерлеләре. Аларда президентның әтисе, әнисе, гаиләсе. Рөстәм Миңнеханов спорт җанатары да. Аның битендә хоккей, футбол, волейбол, фигуралы шуу, ралли-Дакар спортчылары белән очрашулар, аларның чыгышын күрергә мөмкин. Президент заманнан артта калмый. Еш кына ул сторисларына яшьләр арасында популяр булган мемнар урнаштыра. Акдус президентның эте. Ул Инстаграмда күренмичә торса, язылучылары уганы таптыра башлый. Этле фото, видеоларны 20 мең кеше карый. Рөстәм Миңнехановка язылучылар ярты миллионнан артык, әмма ул үзе 68 кешегә генә язылган. Рания Абдрахманова, Яңа Гасыр каналы. Интернетта Рөстәм Миңнеханов турында нинди мәгълүмат эзлиләр? Без моны тикшереп карарга булдык. Күп очракта кешеләрне президентның биографиясе кызыксындыра. Кайда тууы, үсүе һәм укуы, хезмәт юлын ничек башлавы, Рөстәм Миңнехановның урманчы улы булуы һәм хатыны Гөлсинә Әхәт кызы турында да белергә мөмкин. Сүз уңайыннан Миңнехановлар инде 30 елдан артык бергә. Кемдер президентның яшьлек фотоларын карый, Рөстәм Миңнехановның шөгыльләре белән дә кызыксыналар. Исегезгә төшерәбез, Татарстан президенты ат казанган спорт мастеры. Күпләр аның киеме турында да белергә тели икән. Инде берничә ел Рөстәм Миңнеханов милли костюмга өстенлек бирә. Интернетта президентның йорт хайваннары белән дә кызыксыналар. Әйтик, Акдус исемле эте белән. Татарстан президенты биографиясын сез ни дәрәҗәдә яхшы беләсез? Реальное время интернет газетасында кызыклы тест үтәргә мөмкин.
Бүген шулай ук Рөстәм Миңнеханов Казан халыкара аэропорты һәм Казан Экспо янында төзелгән күп функцияле кунакханә комплексын ачуда катнашты. Аны 2019 елда төзи башлаганнар. 500 кешегә исәпләнгән 9 катлы. Аның бизәлешендә милли үрнәкләр кулланылган. Физик мөмкинлеге чикләнгән кешеләр өчен махсус җиһазландырылган бүлмәләр дә бар. Президент яңа кунакханә ачылышында инвесторларга рәхмәт белдерде. Бу хезмәттәшлекнең яхшы үрнәге диде ул. Хороший пример, когда инвестор верит, подходит, приходит. У нас еще впереди большие-большие дела. Я искренне поздравляю всех нас с этим большим красивым событием. И хочу пожелать, чтобы этот проект и будущие проекты были успешны. Бигзур Рахман, большое спасибо. Казанның Акбарс хоккей клубы Рөстәм Миңнехановның туган көненә үзенчәлекле бүләк әзерләгән. Бүген алар Татарстан президентына команданың яңа логотипы төшерелгән форманы бүләк итте. Соңыннан билгене һәм команданың яңа киеме нинди булачагы турында журналистларга да сөйләделәр. Хоккей клубының логотипы 27 ел элек кабул ителгән һәм мондый яңарыш күптән кирәк иде ди клуб вәкилләре. Акбарстагы барс ничек үзгәргән соң, яңа логотип кайчан кулланыла башлый? Дина Хисаметдинова. Что Магалевич вас с днем рождения. Специально в день рождения пришел. Вот, может быть, сегодня я фартовый. Вот, я очень надеюсь, что я принес вам удачу. Акбарс хоккей командасының Татарстан президенты белән очрашуы аны туган көне белән тәбрикләүдән башланды. Бүләккә яңа логотиплы һәм Миңнеханов фамилиялы форма. Новый лого же там. Плей-офф алдыннан команданың һәм тренерларның Рөстәм Миңнеханов белән күрешүе күркәм гадәт. Татарстан президенты Акбарс хоккей командасына зур ышанычын белдерде. Потенциал нашей команды и желание есть. Тем более, есть еще должок за прошлый год. Мы будем болеть за вас в любой ситуации. И, конечно же, пожелание, чтобы травм не было, чтобы все складывалось. То, что у нас достойная команда, и у нас есть все шансы выйти на самый высокий пьедестал, здесь у меня никаких сомнений. Сезон такой необычный. Киләсе сезон бик үзенчәлекле булырга охшаган Акбарс командасының быел 65 еллыгы да әле. Уңышлар сезгә. Ә инде көндез логотип журналистларга тәкъдим ителде. Модада катлаулы булмаган аңлаешлы билгеләр ди дизайнерлар. Белый барс. Акбар сурәте калсын, милли үзенчәлекне чагылдыра торган һәм кабул итәргә җиңел булган логотип булдыру таләбен куйдык. Тагын бер төп шарт уенчылар кигән киемдә Татарстан гербы да калырга тиеш. Герб үз урынында, милли үзенчәлек ләлә чәчәге сурәтендә ачыла. Ул шулай ук калкан билгесе дә. Суп логотипта да ләлә, ләкин Казан гербындагы кебек тажы бар. Акбарс клубын танытучы транспортка төшерелә торган билге исә цифрлаштыру елына нигезләнеп пиксельләр формасында һәм Татарстан әләме төсләрендә. Команданың яңа формасы караңгы яшел төстә, ә уйнаучыларның номерлары шигүле. Мы разработали капитанские литеры. Команданың капитаны билгесе дә шигүле. Бу безнең команданың үзенчәлекле стиле. Моның белән НХЛда, КХЛда уйнаучы башка командалар әлегә мактана алмый. Читтәге уеннарны Акбарс хоккей командасы ак киемнән уйнаячак. Яңа логотип һәм яңа форма киләсе сезонда кулланылышка кертеләчәк. Дина Хисаметдинова, Алмаз Зияддинов, Яңа гасыр каналы. Республика президентының юбилей уңаеннан бүген безнең каналда Рөстәм Миңнеханов «Жизнь как инновация» дип аталган фильм күрсәтеләчәк. Аны кичке 8-дә карый аласыз. Смотрите 1 марта в 20:00 на ТНВ. Оның да исеме президентныгы кебек хәлмәттә яшәүче 11 яшьлек Рөстәм Миңнеханов Татарстан президентының адашы. Ул нәкъ 11 ел элек Рөстәм Миңнеханов президент вазифасына керешкәч дөньяга килгән. Исеменә күрә җисеме ди аның әти-әнисе. Хоккей белән шөгыльләнә, волейбол уйный, рәсем ясый. Кыскасы сәләтле егет. Президент адашы белән Филүзә Хәмидуллина танышты. Миңнеханов, быстрей! Ножки, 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 ножки! Нефтяник спорт мәктәбенә Рөстәм Миңнеханов 4 ел элек килә. 8 яшьлек малай ул вакытта тимер аякта шуа да белми. Хоккеист булу теләге үзенекен итә. 2 ай дигәндә команданың әйдәп баручы уенчысына әверелә ул. Хожу уже 4-й год, получается, очень нравится. После школы делаю уроки и сразу на тренировку бегу, когда время есть. Чисто случайно решили 8 лет отдать его в хоккей. Кызык өчен генә 8 яшендә хоккейга биреп караган идек. Ошатып йөри башлады. Гадәттә балаларны 4-5 яшьтән үк йөртәләр. Без тимер аякка бик соң бастык. Шулай да улым уңышларга ирешеп килә.
Командада аңа айрым игътибар, 4 ел эчендә бер генә тапкыр да штрафлар алмаган. Я с ними начал работать с августа месяца. Мин аның белән әле август аеннан гына эшли башладым. Командада Рөстәм Миңнеханов барлыгын белгәч шаккаттым. Президент дибез аңа. Тырыш егет. Молодец. Без исем фамилия белгәч, бик удивились. Рөстәм бик яхшы товарищ, без бер ел аның белән уйныйбыз. Рөстәм 2010 елның язында Рөстәм Миңнеханов президент итеп сайлангач дөньяга килә. Аңа башка исем кушу турында уйламадык та дия бисе. Исеме все равно ул ниндидер продвижение бирә кешегә. Какой мотивация, стимул ниндидер. Без менә шулай уйладык. И менә кичкенә генә бала ятып торганда мин инде алып кайттылар да уйлап тордым. Эй бәбкәем, я говорю, кичкенә генә президент алып кайттык бит без дип. Везде, где он бывает, в школе, на тренировках. Мәктәптә булсынмы, тренировкалардамы, аның исеменә, фамилиясенә һәр вакыт игътибар итәләр. Бар да кичкенә президент дип дәшә инде. 5 ел элек президентка 60 яшь тулганда Рөстәмгә 6 яшь була. Ул чагында егет Кремльгә барып, Рөстәм Миңнехановны үзе котлый. Рустама нашли через органы ЗАГСа. Безне ЗАГС аша таптылар. Ул вакытта 6 яшьлек бердән-бер Рөстәм Миңнехановсыз диделәр. Кремльгә чакыргач шаккаттык инде. Безнең өчен ул зур дәрәҗә иде. Президент кебек Рөстәм дә Ак Барс өчен җан ата, бер генә уены да калдырмый икән. Волейбол белән дә шөгыльләнә. Күптән түгел рәсем белән мавыга башлаган. Яшь блогер да әле. Рустам Нургалиевич, с юбилеем вас. Я очень горжусь, что я ношу такое же имя, как и вы, и фамилию. Я желаю вам огромного здоровья, а остальное все будет. Исеменә күрә җисеме дип бик дөрес әйткәннәр ди Миңнехановлар гаиләсе. Президентның адашы булу сирәк очрый. Шуңа да дәрәҗәне төшермәскә кирәк. Әлмәттән Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Бездә бүген президентка әйтелгән барлык ихлас теләкләргә кушылабыз. Республика үсеше өчен алга таба да шулай нәтиҗәле эшләүгезне телибез. Шуның белән безнең чыгарылыш тәмам. Исән сау булыйк. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Антициклон йогынтысында җөмһүриятебездә явым-төшемсез һава торышы саклана. Температуралар берничә градуска түбәнәя. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакай Әлмәттә аязучан болытлы көн 3 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Яршалы Алабугада кояш сөендерәчәк температура 2 градус. Төньякта Актаныш Әгерҗе Менделеевскида алмашынучан болытлы һава 3 градус салкын. Төньяк көнбатышта Арча Кукмара Балтачта явым-төшемсез 4 градуска кадәр суыта. Көньяк көнбатышта Болгарбай Чүпрәледә кояшлы 5 градус салкын, Шистән Урлатмамадышта аяз көн 3 градус салкын. Төнлә республикабызда 10 градуска кадәр суыта. Юлларда бозлау зинһар өчен сак булыгыз. Доктор Оз федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операцияның кирәге калмый. Доктор Озка умыртка баганасы һәм буыннар авыруының иң авыр төрләре белән мөрәҗәгать итәләр. Без операция ясаудан һәм протез куюдан 30 меңнән күбрәк пациентны коткарып калдык. Доктор Озка килегез, авыртусыз яшәүнең җиңел икәненә инаныгыз. Санчи иммунитетны ныгытырга һәм көч кертергә ярдәм итәр. Кан әйләнешен яхшырту сыйфаты булганга, Санчи бөтен организмга уңай йогынты ясый, энергия бирә, йокыны җайлый, баш авыртуын һәм хроник авыруларны бетерә, хәл кертә. Санчиның файдасы гасырлар белән сыналган, юкка гына аны Кытай медицинасының хәзинәсе димиләр. Фармленд аптекаларында сатыла. Мәгълүмат өчен телефон 8927 236 71 75, сайты sanchi.rf. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы, көндез 2-4 градус салкын, җил төньяктан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 762 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 91%, җирнең магнит кырытыныш. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде, исән-имин булыгыз.